Yüreğimden düründe halkımdan ruhi mirası Uralımdan kırdarı Başkurt halkının yırdarı Yaradan min halkımda Yaradan min halkımda Hayırlı kez, hürmetli televizor qarasa dostlarыбыз, һез рух кошу көндәлеге тапшыруын карайыгыз. Әйтеп үтүебезчә, был тапшыруда рух кошу проектының бәйләнештә селтәрендә барган интернет тавыш бирүләрдә һәр атнаның еңүче лидерлары менән әңгәмә тәкъдим итәбез. Шулай итеп, бүгенге героебыз Темәс урта мәктәбенең 3нче класс укучысы Алмаз Ямангулов булыр. Yaradan min halkımda Ey ak haka, sal tarixtin yumgaqtарын hut әле, ирандыкка, янтыкка, қарағастай тамыр ейген, иң асаба яр башқұрттар, бел, баймақтар бит әле. Ей құрташым, хақ худымды қолағыңа келт әле, балан болып ұрсып, Милletimizi kota etken saya ruhlu ırıldaşlar ben baymaktar bit ele. Ey yaktaşım eserlenip mong sazыңды şirt ele. Ural kurayların oynap bark gitganin taң kaldırgan yerga manga mahir zatlar ben baymaktar bit ele. Ey hebalı hakbar boylap bir yildirip ut ele attanıp yauğa sabıp il düşmanın yenip kaytkan korkau bilmez azamatlar ben baymaktar bit ele. Yaradan min halkımda Алмаз һаумы. Хамыз Һин рух кошу проектында Башкортстанның халык шагыйре Абдулхак Игбаевтың "Без баймактар бит әле" исемле шигырь менән сыгыш яһаның һәм 702 тавыш җыеп адна лидеры булып танылдың. Үзеңнең иң күп тавыш яганың өчен куандыңмы? Мен әлбәттә кыландым. Үзеңнең сыгышыңда һин телевизордан күрдеңме? Мен үземнең сыгышымды телевизордан күрдем. Һөйләвең охшанымы, әллә тагы ла яхшырак ятлый алырмын дип уйланыңмы? Миңа әлбәттә үземнең сыгышым охшаны. Һинең шигырь һөйләүдән тыш тагы нинди һәләтләрең бар? Минең шигырь һөйләргә яратам һәм йырларга яратам. Димәк, тиздән һинең йырлаганыңны булай ишетербез әле. Киләһе елда рух кошу проектында катнашырга теләйһеңме? Катнашырга теләгем бар. Киләһе елда да без һине көтеп калабыз һәм һиңа уңышлар теләйбез. Ә бүгенге сорашуга килүеңә ихлас рәхмәт, һау булып тора Алмаз. Һаулыгыз. Шулай итеп, бүгін без һеҙҙең менән Темәс урта мәктәбенең 3нче класс укучыһы Алмаз Ямангулов менән әңгәмәләштек. Беҙҙең менән ҡалығыҙ, дуҫтар. Yaradan